Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Feyzi G'askarov ismidagi Davlat akademiya xalq biyular ansambli Boshqirdiston Respublikasi ansamblining yetakchisi Boshqirdistondagi xalq artisti Filuz Palaqbayev. Qozon Davlat biyu ansambli san'at yetakchisi Tatariston Respublikasining xalq artisti Chulpan Zakirova. Solistlar Tataristonning ham Boshqirdistonning ot qazangan artistlari Ilham Valiyev, Marsel Vag'izov. İsenmi Qozon? İsenmisiz hanımlar, hanımefendiler? Xayrli kez
Башқұрт татар елінің тұғыры достары, айрылған мұңдаштары, әссәләму алейкум, Қазан. Қазан әйті güzeli, bugün beyram günündə, şunu zor festival günündə bir-birimizni sələmləb, güçlü deyib alqışlayıq hələ bir-birimizге. Piramida, Қазан. Festival 7 aprel günü Мәскәүдә Дәүләт Кремль сарайында зурлап башланып китте. Аннары Пенза, Ульян, Самара, Оренбург, Стәрлетамак, Уфа, Төмән, Екатеринбург, Чиләбе һәм ниһаять Казан. 11 қала, 12 күн, 220 артист, 5950 шақырым жол, 15130 тамашасы. Бұлардың бітелі бірінші бітіресей Башқұрт татар эстрада фестивалі. Бұлар бітелі Достық көпірі 2018. Татар һәм Башқұрт җыр сәнгатен үз ішіне алған зур масштаблы чара. Дуслык көпірі дип исемләнгән фестивальгә без бүген йомгак ясыйбыз. Фестиваль біздің яңа йыры бар. Ул гимн. Оның авторлары Башқұртстанда туып өскен Татарстандың халық шағиры Роберт Миңнуллин һәм Татарстандың Муса Ялил исемендәге дәүләт премия лауреаты композитор Илмир Низамов. Әлеге җыр безнең фестивалебезнең символы булып тора. Ни өчен дуслык күпересен? Чөнки музыка ул буыннарны берләштерә. Җырлар аша халыклар арасында дуслык күпере салырга мөмкинлек туа. Кадерле достар, мөхтәрәм тугандар. Безнең фестивалебезгә әлбиттә 2 республика җитәкчесе ярдәм итте. Уларга олы рәхмәтебезне әйтеп китәргә тиешбез. Татарстан Республика президенты Рөстәм Нургали улы Миниханов һәм Башкортстан Республика башлыгы Рөстәм Зәки улы Хәмитов. Олы рәхмәтләребезне җиткерәбез. Бүгенге фестивальне Рашид Вахапов исемендәге Татар мәдәнияте фонды һәм Globux Promotion компаниясе оештырды. Безнең алкышлар. Әлеге чарада бик күп кунаклар, бик күп мәртәбәле кунаклар һәм хәзер үк сәхнәгә Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрид Хайрулла улы Мөхәммәтшинне чакырабыз. Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр, тамашачы, хөрмәтле кунакларыбыз, Башкортстан туганнары, сусалап беткәнбез икән. Көтеп алалык бүгенге проектны, бу дуслык күперен бик матур иттереп, яңа баштан оештырып, Мәскәү Кремль сарайында 6000 халык җыелып, татар, башкорт, башкалары милләт белән матур иттереп, үзебезнең рәхәтләнеп, җырларыбызны, моңнарыбызны тыңлап, телләребезне саклап, җыелышып, мәшәллә бу проектны оештырдык. Оештыручыларга бик зур рәхмәт. Катнашучы артистларыбызга бик зур рәхмәт. Республика җитәкчелеге исеменнән мин баш иеп, менә шулай итеп, олы рәхмәтемне сезгә җиткерәм. Көтеп алганыбыз дигәнгә ризалашасыздыр. Мин дә искә төшерәм. Дни Татарстана, Уфе, Башкортстане, Дни Башкортстана, Казанда, элек заманда үткәрәдерик, дәррәү киләдерик бер-беребезгә сагынып, иң якын дуслар, туганнар кебек, кочаклашып, үбешеп йөридерик һәм ничектер менә бу үзгәртү заманалары нәрсә бер җитеп бетмәде, акылларыбыз ничектер бераз суынып алды. Мин Башкортстанда булганда, әле Муртаза Губайлович Рахимов заманында ризасызлык тудырган иде бу мәсьәләгә. Мин әйтәм, нишләп халык тартыла бер-беребезгә. Сабан туйларга йөрибез, туган көннәргә йөрибез, очрашабыз. Бер халык, бер телдә, бер
жырда дегенде иманыбыз бір матур иттеріп яшидірейік. Міне шушы проект, міне шушы көпір бірінші күннен алып, Мәскеуде башланып, 11 ұлы шәһәрләребездә Россияда татар, башқұрт халқы яши торган шәһәрләрдә шыгрым зарлар тулып, менә шулай иттереп шатланып, шундый теләкләрне безгә Башкортстан, Татарстан җитәкчелегенә җиткерделәр. Без аларны ишеттек. Без шулай иттереп бу проектны, бу фестивальне яңа көч, яңа дәрт белән киләсе елга да, киләчәктә дә матур гына иттереп оештырырга дип Рустам Закиевич белән дә, Рустам Нургалиевич белән дә сөйләшеп, республикаларыбызның җитәкчеләре белән шундый фикергә килдек. Сез хупласагыз, сездән дә рөхсәт алабыз. Рифат сәхнә артында басып тора чыкмыйча. Аның турында да берничә сүз әйтеп китәсем килә, бу фондның җитәкчесе. Менә күп кенә инициативалар белән әйтик, башлап җибәргән проектлары белән ул безгә таныш. Һәм менә бүгенге эшендә, бүгенге очрашуларда үзебезнең Башкортстан туганнарыбыз белән дип әйтим, бу проектның бәясе аерма кыйммәт һәм зур. Бик кырын иттереп карыйсыз, миңа ышанмыйсыз мәллә? Чыннан әйтәм, менә моннан йөрәгем май булып тора, менә шулай халыкларны күргәч. Әле тегендә чыгып карагыз, сәхнә артында шатланып, аның хәмдүнәсе дә шунда тора, тегесе дә монда тора, салаваты да, башкалары менә көтеп торалар. Зинһар бу проектны, бу фестивальне туктата күрмәгез, без шуның белән яшибез. Чыны да шулай. Менә дуслыкны ничектер шикләнеп алып, әзгенә суытып алып, күрдек бу хәлне, дуслыкның бәясен шуның аркылы беләсең икән. Туганлыклы бәясен шул. Менә шундый фикергә килеп, шушы олы бәйрәмне без республиканың олы залында, пирамидада бүген ябу концерты фестивальның оештырабыз да, шуны рәхәтләнеп карыйбыз. Мин тагын бер сүз әйтәсем килә. Беләсезме, безнең республикалар бүгенге заманда бик борчылу торган мәсьәләләр белән шөгыльләнәбез. Телне саклап калу, мәдәниятебезне саклап калу, урып-гадәтләрен, татармы, башкортмы, башка милләт булсамы, халык борчый торган мәсьәләләр. Бу мәсьәләләрдә бердәм булсак, бер булсак, без үзебезне саклап та калабыз, ата-ана телен балаларыбызга да шулай итеп калдырыбыз. Бу безнең бурычыбыз. Менә мин инде мөрәҗәгать иттем үземнең коллегага Толкачев Константин Борисовичка, аларның курултайы, парламент җитәкчесенә килештек, араларны якынайтабыз. Ешрак очрашабыз. Уртак фикердә күп мәсьәләдә булабыз. Нигә дигәндә, олы Башкортстан Республикасы, Татарстан Республикасы, монда яшәүче халкыбыз шулай итеп күмәк, бердәм булып яшәсә, безнең көч тә, фикер дә, теләкләребез дә бер булыр, аларга Алла бирсә ирешербез. Тагын бер кат рәхмәтемне әйтәсем килә. Җаннарыбыз тыныч булсын. Артистларыбызның моңы, тавышы, җырлары яңгырасын һәрбер бинада, Уфадамы, Казандамы, Стәрлетамактамы, Әлмәттәме, Бөгелмәдәме, кайдамы, Чаллыдамы, шулай итеп матурына итеп яшәп, бу сәнгатьне саклап калып, шулай итеп матурына күтәрергә кирәк. Мәскәүләр бик күпләр. Мәскәүләр менә сагынып беткәннәр. Саф чиста татар телен ишеткәч, тагын бер шатланып кайтабыз. Күптән ишеткәнем юк иде. Инде ул артистларны теге элек заманда бар иде. Субботамы, ял көнеме ниндидер радиодан әти-әниләр тыңлыйлар, татар башка концертларын бирәләр.
ile namazından soң. Şunu kütüp alaları, onдағы bizning Alfiya Abzalovlar, İlham Shakirovlar, boshqalarning bek avtoritetli jırçılары, jırlılары, motor ettirib, naşlay, o'zincha bir uydagi bayram bo'ladi. Bizning bola chaqa bo'lgan chaqda istarik qolgan. Men shu әйберләрне кире кайтарып, тулайым motor turmush olib borga isab. Bayram bilan oңышлыгына ишәбез үтсен. Бик рәхмәт. Бик рәхмәт сезгә. Alkışlar bilan uzatamiz hurmatli qonog'imizni ham tamom bir taqir rahmat so'zlari yetkazamiz. Гүлназ, бuna Башқұртстаннан Татарстан турында бик матур шигырь да бар. Ике генә юлын хәтергезгә төшереп үтәйм сезнең арысын. Татарстан, Башқұртстан бик якын аралары. Бересеннән туган илдең игедәк балалары. Фестивалебезне легендадан башлап җибәрербез. Пирамида сәхнәсендә Россиянең, Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисты Фидан Гафаров. Башларыгыз достар. Hayırlı kez, kadirli dostlar, tuğanlar, ilgili konaklar. Hayırlı kez, hürmetli milletteşler. Bugün sınırlı bayram, sınmağın hendeki bayram. Bizim yardarımız menen urelip düzülgen dostluk köprü naq bolğan, qalqşamadın.
жерге қардар ява. Бүттен әмме тоңған түсті қар астында. Қардар ява, күндер ява, айдар ява. Кені көрем айда, yolдар qarашында. Елғанын ағыштарым, ел менің ағыштарым, ел менің шотлық елім, юақты табыштарым. Күздердің бет ялттарына кетутердің ола қайтуы тамашасы ярай хев барады. Хев болғанға сәнғат матуру, хев болғанға сәнғат Салават Юлаев дәүләт премиясы лауреаты Фидан Гафаров. Мин яратамын дегенде. Бик рахмат сезгә, Фидан Фидан Гафаров. Гафаров. Кадерле достар, шулай итеп, фестивалебез Казан каласына килеп итте. Олы толқынлану белән очрашуыбызды дәвам итеп, сәхнә түренә Башкортстан Республиканың дәүләт йыелышы Корылтай рәисе урынбасары Юмабика Сәләхетдин кызы Ильясованы сакырабыз. Хәерле кис, кадерле дуслар. Һәммәгез белә Башкортстан Республикаһы башлыгы Рөстәм Зәки улы Хәмитов исеменнән ихлас күңелдән тәбрикләйм. Сәнгать һәр сак якынайта, күңелдәрне күңелгә бәйләй. Ул дөньяга ям, шифа бөркүсе кояш һымак. Уның яктыгында һәр күренеш, хәл вакыйга, мәл, хуплангыз балкышка, тәрән фәлсәфәгә әйләнә. Олы мәгънә ала. Ә инде башкорт яки татар моңы һәм гомумән мәдәнияте, әдәбияте ике тугандаш халык өсендә аерылса үз кадерле. Без бер китаптарны ютлыгы укыйбыз, бер йырларны яратабыз, бер-беребездән илһам, көч-кудрәт алабыз. Ошуны искә төшерүсе байрамдар ва ифрат әһәмиятле дуслык күпере фестивале тап бына ошундай сара. Шуга ла безнең бүген кәефтәребез күтәренке, уйларыбыз бер бөтен. Ә хәзер инде хөрмәтле тамашачылар, миңа рөхсәт итегез Рөстәм Зәки улы Хәмитовтың һеҙгә ебәргән сәлам һүҙен җиткерергә. Хөрмәтле дуслар,
Дуслык күпере беренче Бөтәрәсәй башкорт һәм татар эстрада фестивалендә катнашучыларны кайнар котлайым. Башкортстан Республикасының бай мәдәни тормышында халык иҗади фестивальдәре, байрамдары, бәйгеләре аерым урын алып тора. Халыкара кимәлдә узгарылган был фестивальдәр әлбиттә Бөтәрәсәй дөнья күләмендә Башкортстандың абруен тагы ла күтәрер, милләттәр арасында дуслык иптәрен ныгытыр, ике республика өстендә мәдәният өлкәһендә яңа таланттар асыр дигән ышаныстамын. Фестивальдың максаты Башкортстан һәм Татарстан арасында мәдәниятебезне үстерү, бәйләнешләребезне һәм дуслык иптәрен ныгыту. Моң теле, йырларыбыз һәм биюләребез бөтә халыкка аңлашыла һәм дуслыгыбызны һаклауга, туган телебезне үстерүгә зур өлеш индерә. Дуслык күпере беренче Бөтәрәсәй башкорт һәм татар эстрада фестивалендә катнашучыларга ырыс, бәхет, һаулык, якты таңдар, кояшлы имен көндәр, рух ныклыгы, илһамлы иҗат, яңаннан-яңа уңыштар һәм әлбиттә күп һанлы тамашасылар теләйем. Байрамыгыз мүбәрәк булһын, дуслар. Бик зур рәхмәт. Шундай матур сүзләр ишетү әлбәттә барыбызга да бик күңелле. Менә без Фирдәт белән 10 көн, 11 көн гастрольләрдә йөри. Фирдәт, мин бер күзәтү ясадым әле. Мин әйтәм, эстрадада танылыр өчен я кайыннар, я сиреннәр, я кызлар, я козлар турында җырларга кирәк. Әгәр дә шуларның берсе турында җырласаң да, сине уңыш көтә дигән сүз. Гөлназ, буларның барыгы бит мөхәббәт турында йырлар. Әгәр дә бушы мөхәббәт турында йырлап халык һөюен яулай икән, һине Башкортстандың да, Татарстандың да аткадырган, артабан инде халык артисты исемен алаң. Җыр буенча барысы да аңлашыла, әйме? Менә бию ягыннан, әгәр дә син барысыннан да яхшырак биисең икән, югары исемнәргә лаек булыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Менә беләһеңме, шундай һүз бар. Хатта йыр һүзләрен әйтергә була. Биюсенең итәге бейей кыскара. Биюсегә һүз әйтмәгән бейей офтара. Димәк, иң яхшыһы булыр өчен биергә кирәк. Менә шулай бии картаеп беткәнеңне сизми дә каласың инде, әйме? Нисек инде биегәс картая? Менә 20 яшьтә ничектер биисең, дәртләнәсең, рәхәт сиңа карыйлар, алкышлыйлар, әйме? 30 яшьтә дә кеше шундый матур хәрәкәтләнә. 40та да аның биюен карап була. 50-60 яшьтә кеше биюен, әйме? Ләкин андый биюгә бик карыйсы килми. Ишеттеңме? Тенеләр була, мин дә инде күптән 50-не үтеп киткәнмен. Әмма ләкин биергә яратам. Менә булай әйтеп, һикереп торып бием, дискотекаларга барганда, әйме? Рәхмәт, Фирдәт, рәхмәт. Биегәнеңне йырлап та күрсәтерсең, хәзер түгел, ярыймы? Хәзер без сүзне профессионалларга тапшырдык һәм сәхнәбез түренә Казан бию ансамблен чакырабыз. Каршы алыгыз, дуслар.
Казан бию ансамблі. Hörmətli tamaşaçılar, bugün bizning səhnəmizdə, festivalimizdə estrada jırları bilan birləşən əlbəttə tatar xalq jırları da yanğırar. Onlar bizning jövhərlərimiz. Şu 4 yıllıqqa xalqımızın bütün uylağanın, bütün hisslərin salıb biri alğan. Şuluq məsələn Fazıl şişməsi, almağaçları, jümğanı alıq məsələn. Tol birihi tallarda. Handuğasım eytip hayra. Higen yerim koylarda. Xalq jırların, həm bigirək də mənə bu jımğa jırın ondan da yaxşıraq başqarışı yox. Səhnəmiz türündə Tataristanның xalq artisti. Башқұртстанда туып өскен Хамдуна Темірғалиева. Hamduna Temірғалиева. Zor rəhmət. Tataristanның xalq artisti, bizning yaratgan jurşimiz Hamduna Temірғалиева. Rəhmət. Бұдан сүйезлерді тыңлағандан һәм итке түсіп кетеді. Ең ауыр елдердегі мұсылман халқын дин һәм йырдар haqlab қалған, тілімізді, мұңымызды haqlab қалғандар шылымызды ұшындай йырлар олар рахмет айта келем. Һәм тағла бұна итке түшіріп кете келем. Башқұртстанның һәм Татарстанның халық артисі, Ресейдің атқарылған артисі
Фәридә апа Кудашева бар иде. Уның истәлегенә искә төшереп йырлар да йырларга килә. Әлбәттә, авылның искиткеч тавышы өчен, аның җырлавы өчен без аны моң алихәсе, халкыбызның сандугачы дип зурлый идек. Заманында ул башкарган Әллүки, Сибелә чәчәк, Зөлхиҗә халык җырларын хәзер яшьләр башкара. Кадерле дуслар, бүгенге сәхнә түрендә Башкортстан кызы, Татарстанның атканынган артисты Айгөл Хагынбаева. Ул һәргә башкорт халык йыры Зөлхизәне бүләк итәр. Башланыр.
Татарстанның атқарған артисі Айгүл Хағымбаева. Айгүл Сағынбаева. Зülхише, Ümmü Gülsüm, Gülşamal, ihtibar etsəgiz, әлегіге жырларының көбісі қуатын қыз исімлері аталған. Эйнурна Нурия, Әлфия, Ямиля, Райхан, бұлай ердар бітәлі Рәшид Уахапов репертуарынан. Қыздарды бек яратқан күрәхің. Ул кызларны яраткан, кызлар аны яраткан. Быел безнең мәшһүр җырчыбыз Рәшид Вахапов тууына май айында 110 ел булачак. Әлбәттә, бұл хан улы алкыштарга бай тагы бер тапкыр алкыштайык әле. Бөек шәхсебезгә. Ер сәнгатендә Рәшид Вахапов ысынлапта бик зур урын биләп тора. Ул профессиональ татар эстрадаһына нигез халыслардан бире. Шуны ала шатлыклар. Әлеге көндә уның исемендәге халыкара татар йыры фестивале бар. Һәм ошо фестиваль безгә береннән-бере матур, моңлы тавышлы йырсыларны бүләк итеп тора. Менә хәзер үк сәхнәгә Рәшид Вахапов фестивале лауреаты Азат Абитовны дәшербез. Татар халык җыры Фирдәүскәй Рәшид Вахапов репертуары. Başı kara boyamızı fakirliğimi gelledi. Başı kara boyamızı fakirliğimi gelledi. Senin eşin canı gizegimi Firdevs'e kara büzge Yüzegimi üzülledi. Senin eşin canı gizegimi Firdevs'e kara büzge Yüzegimi üzülledi. Baş karası güzelinerle bu iltifası üzerine. Karası güzelinerle bu iltifası üzerine. Ay duranına duranınerle bir özgey kara küzgey. Ay nuru var yüzüne. Ay duranına duranınerle bir özgey kara küzgey. Ay nuru var yüzüne. Singaziler süzeme gül, başa bana güzeme gül. Singaziler süzeme gül, siyerine menem süzemine Dilde üstegey korra güzge, sirege güreme düzegine. Siyerine menem süzemine Dilde üstegey korra güzge, sirege güreme düzegine. Üzdegine barra küzgey sirege güreme üzdegine. Silerine menes sözümüne bir de üzdegey barra küzgey sirege güreme üzdegine. Sirege güreme üzdegine. Sirege gürem üzdegine.
beni girmedin, beni girgende seni bitirmedin, arasını da yalnız buldun. Beni yaratsak da, seni bildim canatsak da, ellerini biraz yaşı buldun. Beni yaratsak da, seni bildim canatsak da, ellerini biraz yaşı buldun. Sürüyüp bağışıdırdı, safına kadar bağışıdırdı, öttüdü geliyordu dışlıdır. Gözünü sürüyüp bağışıdırdı, safına kadar bağışıdırdı, bunları tutarsa başımında. Beni yaratsak da, seni bildim canatsak da, beni yaratsak da, seni bildim canatsak da, ellerini biraz yaşı Abdulina Azat Abidov. Kadirli dostlar, buna бүгінгі достық көпірі фестивалі ұлы һәм яш буын артистларын ғана бірләштіріп тұрмай. Олар бұна башқұрт, татар, эстрада һәм бірләштірә. Һәм әлбетте, шуны шатлыклы ұлы буында яш буын арасындағы зур көпір hala. Һәм менә хәзер без шулай ук яшь башкаручыларыбызның берсен чакырыбыз, аның исеме инде күпләрегезгә таныш, ул шундый үзе кичкенә генә, түгәрәк кенә йөзле, тавышы, бик тыйнак кына тавышы, аның моңы сәхнәдә Рәнис Габбазов. Kanatları dayana hava ahımlarına, ışılar dayana hava emin tuvanlarına, ışılar dayana hava emin can tuzlarımı, tuzlarım tuvanlarım, tuvanlarım tuzlarım, dünyada meşaklarım bir sözünü unutmam. Dünyada meşaklarım bir sözünü unutmam.
Dağların ağına, yağmur bulutlarına, yağmurlar bulup yağmasız benim umutlarıma. Yağmurlar bulup yağmasız benim umutlarıma. Dostlarım, tuğanlarım, dostlarım, beni ağlar şaklarımda bir sözünü unutmam. Dünyada şaklarım bir sözünü unutmam. Kalkadığım dışarıday bulsun birden günlerimiz. Kustuğanlar biranızın efeteli günlerimiz. Kustuğanlar biranızın efeteli günlerimiz. Kustularım, tuğanlarım, tuğanlarım, dostlarım, beni yarar şaklarım bir sesini unutmam. Beni yarar şaklarım bir sesini unutmam. Dostlarım, tuğanlarım, tuğanlarım, dostlarım, beni yarar şaklarım bir sesini unutmam. Dostlarım, tuğanlarım, tuğanlarım, dostlarım, beni yarar şaklarım bir sesini unutmam. Dostlarım, tuğanlarım, tuğanlarım, dostlarım, beni yarar şaklarım bir sesini unutmam. Beni yarar şaklarım bir sesini unutmam. Dostlarım, tuğanlarım. Qozonli Biyu ansambli Rashid Vahab ismidagi festivalning Grand Prix laureati Ranis G'abbasov. Ranis G'abbasov. Kichkinagina o'ta muңлы yigitimiz. Men aytam bor bir raqat qardoshlar, do'stlar, tug'anlar, butun kishi birga yig'ilishib o'tiruv. Әле бит bunday yig'ilishib o'tiruvlar bek ko'p bo'lgan. Yig'ilishganlar kishilarin raqatlarni birgalashib, motor etib, muңланып, talyan tortganlar emi. Hozir zamonlar o'zgarib, hozirgi yoshlar shunday yig'ilishib o'tiradi, lekin birgalashib ular kalyan tortar emi. Lekin bir narsa o'zgarishsiz qola. Ol jırlar. Jırlar olar yillar o'tib bilan da o'zlarining populyarlik indekslarini yo'qotmay. Isnatda talyan garmon moңдары, үзәккә үтерлек уның моңдары. Гөлназ, бу ашларның барыһын да берләштереп була бит. Әлбәттә була. Менә хәзер берләштерербез дә. Татар башкорт көйләренә тизмә яңгырар. Әлеге тизмәне virtuoz баянчы, Татарстан Республикасының атказанган артисты Ринат Валиев уйнап бирер. Баршалыгызда Ринат Валиев!
Virtuoz muzikant Татарстанның аттанған артисі Ринат Валиев. Афарин, Ринат. Ринат Валиев. Ринат, килмей тұралы зинхар үшін. Килмәлі олдың қошан үшін дегенде башқа шәһәрләрдә дә мен икенчерәк төрле итеп игълан итәргә яратам. Гадәттә, шулай дип игълан иткәннән соң тамашачы 100 тапкыр көчлерәк итеп алкышлый башлый. Күптән түгел генә 9-нчы тапкыр әти булган Ринат Валиев. Афарин! Молодец! Молодец! Шундай тыйнак кына, шундай йомшак кына. 9 бала дисә, молодец. Молодец. Молодецтан башка сүз юк. Минем кызганыч, 5нче бала өчен автомобиль, 6нчысы өчен фатир, 7нчесе өчен самолет бирмиләр. Бәйе беткән булырлар иде инде шәп. Ярый, Гөлназ, нисек кенә булһа без Валиевтар гаиләһенә тынычлык, муллык, бәхет теләп калайык. Шулай да барыбер иң бәхетле гаиләләр Hindstanda яши икән. Ничек булай? Әни өчен дигәндә, анда менә туй барышында, туй барганда иренә мылтык бүләк итәләр дәйме? Ә менә хатынының маңгаена менә монда кызыл төрткө ясап куйган. Миңа күрһәтмә. Менә яшәми кара, шакра Hindstanda анда гүрләшеп 40-50 ел матур гына елмаешып яшәр торды. Үлгән яшәйләр инде кызга. Кая китсеннәр. Менә беләм Гөлназ. Безнең хәзер сәхнәгә сыгасак, йырсыга мылтык та, пистолет та бирмәгәннәр, атынына төртеп тә куймаганнар. Ул хатынын тавышы белән тоталыр, тавыш белән. Белмәйм. Бик һәйбәт яшәп яталар, Аллага шөкер. Аны бөтен кеше белә, аны Оның да 3 бала бар әйткәнде. 3 баласы бар, субханалла. Аны шит илләрдә дә беләләр. Бөтен Россия күләмендә танылган җырчы. Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты. Һәм шуны да әйтеп үтәргә кирәк, Рәсәйдә иң билдәле алтын битлек Золотая маска премия лауреаты Илһам Валиев.
rosa, una giornata sole, un'aria serena dopo la tempesta, bella e fresca, appicciata festa, che bella cosa la giornata e il sole. Quando la notte a sorte se ne scende, mamma tu sole, che meglio idee, oh sole mio, sta proprio a te. Oh sole mio, sta proprio a te. Башқұртстандан һәм Татарстандан атқаданған артисі Илһам Валиев. Башқұртстан. Илһам Валиев. Хөрмәтле тамашачылар, шушындай көчле алкышларыгызны безнең партнерларыбызга да бүләк итсәгез иде. Партнерларыбыз Яңа Гасыр телерадио компаниясе. Рәсәй бер Башқұртстан телерадио компания. Туган тел милли музыкаль күңел ачу каналы. Вся Уфа телекомпания. Восток FM радиосы. Бизнес онлайн электрон эшлекле газета. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Отаным Татарстан иҗтимагый сәяси газета. Матбугат интернет сайты. Безнең алкышлар партнерларыбызга бик зур рәхмәт. Гелебей алкышларыбызга улар безгә бик ярдәм иттеләр. Олы рәхмәт партнерларыбызга. Шулай ук зур рәхмәт безнең җырчыларыбызга да.
10 kun davomida bir shahardan ikkinchi shaharga yurib, xalqimizni suyundirib, ular ko'pmi jir ming taratdi. Ham bugun әлеге sahnada da sizning qarshingizda g'urur bosib, shin ko'ngillaridan, shin yuraklaridan chiqish yasay. Олыс ораны якын итеп килүсе тагы bir Hoqlanğız yırsıbı. Мәскәүдән килгән кунагыбыз, Татарстанның ат казанган артисты Халида Бегичева. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Татарстанның артқарған артисі Халида Бегичева. Баяндарда Ринат Алиев, Булат Хисметов. Bizning yaratganimiz Халида Бегичева.
Ey, biz sizni bir kaşan artmamız. Allah'ın rəhməti olsun. Әміне қазір сәхнәге шығайшақ жүрші, айрыша салмақ жырларны жеріне жеткіріп башқара. Чөнки тавыш аңа Құдайдан берілген. Ол кішкенеден музыка белән шөгыльләнгән. Бұна һөйләгә сөйләп бетәйек инде. Бәләкәй вакытында ул шундай сибет кенә, ябык кына, бәләкәй генә булган. Инде бұна ел өрһә ашлайтып, ел алып китә торган булган. Әмма ләкин шулай да уны баянга укытырга бирмәксе булгандар. Әмма ләкин әйтләрде, буның көсе итмәс, баяндан башы күренмәс дип, фортепианога укырга биргә булгандар. Әй, ул пианинога биргәннәр һәм әнисе аның пианинода уйнавын бик яраткан һәм уйна әле улым дип көндә бер конфет бирә торган булган. Ләкин ул уйнамаган. Чөнки әдисе улым уйнама дип икене бирә торган булган. Менә шуңа күрә ул җырлаган да җырлаган, җырлаган да җырлаган. Һәм инде җырлай торгасы Татарстанның ат каданган артисы исемен алган. Дуслык күпере сәхнәсендә Марсель Вагызов. Каршылыгыбыздар, алкыштар менә. Татарстанның аттырған артисі. Марсель Вагызов. Рахмәт. Яратам да инде мен Марсельнең җырлавын. Ул шундый яхшы итеп җырлый, халык да аны ярата. Ул хәтта микрофонсыз да җырлый ала Фирдәт. Үзе дә яшь, көчле, шундый матур, чибәр ира, тиме? Бuna Килешмисеңме? Бuna мен дә карап торам да Гөлназ. Шундай һомгыл буйлы,
Матурым. Матурмын. Ул тавышым. Алкаларым. Ул алкаларым. Сәсләрем. Сәсләрең үзе бер тарих. Рәхмәт, Фирдәт. Шундый, менә 10 көн йөреп кайтканнан соң бердән бер комплимент ишетү бик күңелле. Рәхмәт. Мен икенче төрлерәк җавап көткәйнем әлбәттә. Икенче төрле. Фирдәт, бик зур рәхмәт сиңа шушындый комплиментың өчен. Мең рәхмәтле булырмын. Бәлки минең турыда бер матур һүз әйтерһең дигәйнем бит. Синең турындамы ни? Әлбәттә. Беләсең, без синең турында синең бенефисыңда сөйләшәбез, я Фирдәт. Алла берсә киләсе елга Фирдәтнең 70 яшьлек юбилеен үткәрәбез. 75. 75 анда бар. Хәзер менә хәзер үк сәхнәне яндырыкмы, дуслар? Чып-чын Мишәр кызын чакырыкмы монда? Саклайыкмы? Чакырмасак та чыга ул. Сәхнәдә Илсия Бәдретдинова. Hayırlı kez kanatlarım, hayırlı kez çıkartmaylarım. Şimdi cırlakta kaladım. Şimdi büyük takalarım, haman çıkarmaylar başınızda. Açılası kile. Bu sürüde sehiyatın sularım. Şatılansalar düşmanların bulmasıdır. Ömrüm üstse dumanlar. O bizine geliyor. Siyen geçen gitse o taşkın ölebilir. Vardı şimdi şayetlara bas. Bir yere kurgan yakamaz. Ağlatlar kırdile girmiş yine yazay rehber. Vardı şimdi şayetlara bas. Bir yere kurgan yakamaz. Yollarda yaralılar ışığı. Ağır girip yolları. Baydaklıdan duraklar varları. Bu sürüden dostlar, dost tüge. Taşlap gitken yarlar şiryar. Dereye dolaştırılsam hedefim var. Anlaşma. Var şimdi şayetlara bas. Dereye kalıp kurgan yakılmaz. Ağlatlar kırgıla girmiş yine yaz. Bir daha bir dakika. Var şimdi şayetlara bas. Dereye kalıp kurgan yakılmaz. Ağlatlar kırgıla girmiş yine yaz. Vay canına. Bilesiniz biz böyle bir şapta bizge bir köp kulaklar kilerleri. Matur edip tabunlar kurup meclisler yasam oturganda iki kişinin birisi basıp men sizge ko'ngil tinishligi tiling deb dostlar aytalar. Mana o vaqtda men anglab jetkirmagandim. Endi hozir yillar o'tgach o'zimda ko'ngli ulg'ayib bora turgan xotin bo'lib shunlab tabaklasin anglab. Bilasizlar, hamma barchangizga bugun ayrim bitdi. Ko'ngil tinishligi tiling. İmajını bir galap kazı. Al düşünme şayatlara bas. Her yana kurgan yanılmaz.
Kutluğunuz İlsiye Bedrettinova. İlsiye Bedrettinova. Lekin men bir narsani anglamay qoldim. Mana biz bugun aytamiz, deymi? Totar ham boshqirt estradasini birlashtiramiz deymiz, deymi? İlsiyani qo'ya kiritamiz biz. Totar estradesinami, boshqirt estradesinami, u bitmishar. Ha? Sesleri menikime qop-qora bo'lay. Seslaringiz qorayim. Bular birda totar estradaga kiritamiz, totar estradasi. Sholaymi? Mana hozir sahnaga chiqashaq artistimiz u boshqirdiston. Uning turganda o'zim aytayim. Aytali maqtali. Buna siratdagi bizning artistimiz Boshqirdiston dolalarining buna ovnab o'tgan qilganlarin, urmon tavushin, qo'shqir tavushin, mumun borig'ini o'zine hangdirgan. Qo'shiqlar sahna turida Rossiya ham bita xalqaro konkurslari laureati shulay qo'qlangan muzikant Ilnur Xayrullin Burilar hunari. Qarshi olamiz do'stlar. Oh! Qo'rqam. Ayda, sig'ib turay qoqlayim. Ah
İlnur Hayrullin, Rəsəy həm xalqara konkurslar laureatı. İlnur tamam bu da zolga qaram səlim nə bulaydı. Qorxunuz mu? Gördün? Bizi giyitler Türkühünen de, bürühünen de, ayılan da, bir nemenen de, bir neydi kışkırttan hayvandan korkmaylar, elektrip sığalar. Biz de korkmayız kuyanlardan. Buna kadar saxtaga sığasak yigiti biz aşlayık. Bir neydi hayvandan korkmay, ne isteyende ol da aşlayık, Başkırtıstan'da atağı bitken. Biz onu korkutırga jiyinmeyimiz de, iyi mi? Biz alkışlap karşı alamız, o bizden karşımızga çıkıp rahatlanıp jırlar. Sahnede İldar Hakimov. Hayırlı kеш, Qazan. Utanmay o'tganlarga do'stlar, kelajakka yangi motor umidlar bilan rahatlanib yashang. Yollarının öylesi bulan, tavsizi xətləri, heybət Qazanların dolu, yoludunun rəhəti. Ustanmay o'tganlarga, qolbu ketganlarga, rahmat deydi duolarımı, baxtli etganlarga. Ustanmay o'tganlarga, qolbu ketganlarga, rahmat deydi duolarımı, baxtli etganlarga. Dostlarının birisi bulan, yaxşısı da yamanı. Həddir yıllar boyu yanımızda qalanı. Utanmay o'tganlarga, qolbu ketganlarga, rahmat deydi duolarımı, baxtli etganlarga. Utanmay o'tganlarga, qolbu ketganlarga, rahmat deydi duolarımı, baxtli etganlarga. Rahmat hurmatli do'stlar. Shu mezgillarda bizni bilan o'zbaqlashsin. Do'stlik ko'prik yashasin. Mangu do'st bo'lib yashaylik barimizda birga. Yarlarının birisi bulan, yaratkanı kalkanı. Nasip bulan yarlarımız, yaratmasın başkanı. Utanmay o'tganlarga, qolbu ketganlarga, rahmat deydi duolarımı, baxtli etganlarga. Utanmay o'tganlarga, qolbu ketganlarga, rahmat deydi duolarımı, baxtli etganlarga. Rahmat deydi duolarımı, baxtli etganlarga. Rahmat deydi duolarımı, baxtli etganlarga. İldar Hakimov. İldar Hakimov. Rahmat do'stlar, yoratan sizni. Aferin, yaptaş tut bişte. Bir de sen görüyorsun mu? İldar sahneye çıkkan şimdi halk gözleri bilen güzelini izley başladı. İldar bulgan жерде güzel bulurga tiyiş dep oylayalar. Biz onu gördük sahne altında. Hem indi hevdegi qorşылga saqrabad. Dostlar Kubra sahnesinde Tataristan'ın at kazangan artisti Güzel Urazova.
Татарстан'dan atlanğan Arkise Güzel Urazova. Güzel Urazova. Bayram bilen dostlar. Dostluk bu bayramı bilen. Birden bulup birge yaşayık. Rahmetli yaşayık. Men sizni yaratam. Büteyini yaratmamız güzel. Ödülüye dostlar, başta oq aytib o'tuvizsa, bugun naq Qozon qalahında Do'stlik ko'piri 2018ga yumg'oq yayıldı. Hemen hazır yok sahnemiz durunum. Әлеге festivalning продюсерларындашик. Sahnede Aydar Shaydulin hem Rifat Fattahov. Bizning kuchli alqishlar. Уважаемые зрители, дорогие друзья, кадрле тамашачылар. Первый всероссийский фестиваль татаро-башкирской эстрады «Дуслык Купыря», стартовав в городе Москва 7 апреля, завершается в столице Республики Татарстан в городе Казань. Завершается, я считаю, триумфально. И от лица организаторов хотелось бы выразить огромную благодарность за помощь, поддержку, за внимание, оказанное нашему фестивалю, президенту Республики Татарстан Рустему Нургалиевичу Миниханову и главе Республики Башкортостан Рустему Закиевичу Хамидову. Спасибо вам. Нам очень приятно видеть блеск ваших глаз, видеть радость, ваши счастливые улыбки и, конечно же, ваши аплодисменты представителям двух братских народов, двух родственных культур, нашим замечательным артистам. Спасибо. Ну и, конечно же, хотелось бы пригласить вас, Алла Берсаб, на второй всероссийский фестиваль татаро-башкирской эстрады «Дуслык Купыря» в следующем сезоне. Добро пожаловать! Keyifli hürmetli, muhterem milletteşler, hamımız, muhterem tuğandar. Dürüt ettiniz. Şimdi teknisinin bildiğinde burayı boyu Kıntın Tatar Şahan Başkırtçı Tüleşikleşim. Elbette bu festivalin kileşeli var mı diyen soruğa 3 türlü, 3 tapkır eyi var deyip edirken mümkün. Çünkü bu yıl festivalini 11 şehirde de dolu zallarda öttü. Demek bu festivalini bizden halkımız yaratıp kabul etti. Rahmet büyük zor. Gelecekte festival bulacak diyen soruğa tağın bir cevap.
Быйыл безнең Татарстаннан булсын, Башкортстаннан булсын артистларыбыз бу фестивальдә бик теләп катнаштылар. Һәм хәтта ки аларның күпчелеген без киләсе елга да калдырдык. Бу да инде фестиваль булачак дигән сүз. Рәхмәт бик зурларга. Һәм бүген кичәдәге безнең хөрмәтле Фәрит Хайруллович, Рөстәм Нургалиевич Минниханов та, Рөстәм Закиевич Хаметов та фестивальне киләчәктә булырга тиешлеген расыйлар диде. Бик зур рәхмәт аларга. Димәк, Аллаһка шөкер, безнең фестивалебез дәвам итәчәк. Мин форсаттан файдаланып, үземнең компаньоным, бу фестивальнең бер продюсеры, безнең бик шәп татар егете, Мәскәүдәге күренекле продюсер, Globus Promotion компаниясының генераль директоры Айдар Шәйдуллинга һәм аның командасына рәхмәт белдерәм. Бик зур рәхмәт сезгә. Бәйрәм белән. Бик зур рәхмәт безгә барлык артистлар исеменнән. Артымында бергә эшләрбез дигән изге теләктә калабыз. Biz festivalimizni davom etib, sahnaga Boshqirdiston Respublikasining Fayzi Askarov ismidagi Davlat Akademiya xalq biyulari ansamblini dashamiz. Biz sınavda Fayzi Askarov ismidagi Davlat Akademiya xalq biyulari ansambli yer şartlarının bütün qitğaların urab sığıb tapışı dostluq köprüni halalayındı. Qarşılıqlı, donluqlı kollektivdə. Ketdik.
Feyzi Gıskar ismindeki Devlet Akademiya Halk Devler Ansambli Başkırtıstan Ansambli. Tamam bir tapkır hayırlı, matur kişiler tilep, Duslu Köprü Festivalin alğa taba devam ederiz dostlar. Tamam bir tapkır hayırlı kis. Boşkır tıkımı, Tatar tıkımı, Rus tıkımı, Sıvaş tıkımı. Yer halklarda birleştiren turan küs bulup kalar. Yerden milletiyle, sikteriyle yok. Şuna göre ul Tataristan'nıkı da, Başkırtistan'nıkı da. Tataristan'ın hem Başkırtistan'ın halk artisti yaratkan jirşimiz Aydar Galima. Ödemegene verayemde işler gatip yanaşırap ayınlarga kileyemme hey aylar delle hey girme inin kır habetten
yalğınında Değdirmem ey hayınlardım derler Değdirmem Minin kıvık mıhabetin yalğınında Değdirmem Hayınlar yaşır şerin Arılarga alıştırgan Minde yuylar hayınlardır Arılarga alıştırgan Ey hayınlar hep derler Değdirme Minin kırık mıhabetin yalğınında Değdirme ey hayınlar hep derler Değdirme Minin kırık mıhabetin yalğınında Değdirme Hayın aylar yaprağa Yıvatıkım neye edeyim Derse ömrüm ışık yine Derse yanar yüreğim Ey aylar hep derler Değdirme Minin kıvık mıhabetin yalğınında Değdirme ey aylar hep derler Değdirme Minin kıvık mıhabetin yalğınında Değdirme Na-na-na-na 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 Ey hayırlar hüdderler Değdirme Minin kıvık mıhabetin yalğınında Değdirme Татарстанның һәм Башкортстанның халық артисты, яраткан җырчыбыз Айдар Галимов. Қазан, Казаннан ескерткіш матур проект ел бойлап өттік. Бүгін Қазанда финал. Білесіз ме, өмірге бірге болдық. Әмі татар, башқұрт татар бүгін күнде бірге болу тағында нығырақ керек. Мына шуны жеткіресім келе, шуны айтасым келе. Бүгін бізге тағында бірге болып, бір-біріміздің қадірін біліп, бір-бірімізіне мақтап, зорлап, hurmat етіп, ғафу етіп қой уақыт, һәм бір-бірімізге тірек болып yaşарға керек. Шуны ұнытмайық. Yaşasın dostluk budur. Yaşasın. Айдар Галимов. Бик рахмат. Айдардан өздерін дәвам етеді. Шуны лайықты бейтәһе келе. Асылап та нисәмә буаттар бойына иң тірәшіп, тату күрші болып яшайбыз. Динләребез, телдәребез, мәдәниятебез бер. Хатта йырдарыбыз да оқшаштар. Бик нык моңлылар. Һәм җырчыларыбыз да моны бик яхшы аңлый. Алар үзләренең музыкаль альбомнарын да ике телдә чыгарырга тырыша. Татар телендә һәм башкорт телендә. Менә хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыбыз Айсылу Габдинованың да башкорт телендә яздырган җырлары бар. Ләкин ул бүген ак чәчәкләрне татар телендә башкарыр. Сәхнәдә Татарстанда яшәүче, ләкин Башкортстан кыда әйткәндәй Бұл ерсібіді, тыйын бұла қойнар хиттіл алып бара. Айсылу Габдинованы сәхнәгә дәшәбез. Айсылу Габдинова. Хәйрле кич исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Çiçekler gibi kar yağar, Katırletip gemlim oy kişi, Şımır şişi atlar doğayda, Yürgelik
Oytanova Gabdinova. Ayzulu Gabdinova. Şirattағы жашы турында сен Фирдәк нәрсе айта аласың. Ул да бит синең якташың. Әлбиттә, Башкортстандың Бурай районында туып үткән мөхәббәт кәүдәле, зур тавышлы моңлы егет. Хәмдүнә Тимергалиеваның энекәше Илһам Шәриф. Yaşav kadri kübrek ağlıysan birge uzdan ömür sokmağından yakın dostlarına bağlıysan Ülkenleri faydacılar bulup sağınmamı başka dizemede Herdir yürü izlep dostlarını yaşlı birler farklıydı Sənədə Hədir yürü, əzlət buzlarımı Yaşılmırlar, farkımıydı sənədə Dostlar bilən yolda uzdanı İskə alır, mağdur günləri bu Birgə sürdük, ömür yılmaqları Sizni uylamadan günüm yok Ülkenleri faydacılar bulup Sağınmamı başta dizemede Hədir yürü, əzlət buzlarımı Yaşlı birlər farklıydı sənədə Şəsikilə alatdan Yazlar sayın Günün şartışdan Aldanıqlar Hədir yamardan Ülkenləri
izlep dostlarımı Yaşırmırlar koytmay deyseler Yaşırmırlar koytmay deyseler İlham Şerif. Muzika şiirlerini bilmeydiğen gıybere var. Çünkü muzikaga bir neydi tercüme de gerekmi. Men senin bilan to'lg'an sarizamani bilmaz. Qo'y vaqt muzika tamoshga ishlay olmaydi. Eslatganda ko'rshi yashuvchi xalqlar bir yilda o'zlarini ketib qolay. Qo'y bir muzikal instrumentlar bilan tashulu hal, masalan, Quray boshqirtlarda da, tatarlarda da bor. Yashuva ko'rla qo'y vaqtda buna ko'rshi yashuvchi xalqlar qo'y bir yildarin boshqirtdiki, tatarniki deb tatay. Masalan, bizning programmaga kirgan ilmelik xalq jiri boshqaruvchisi Boshqirdiston qizi Liliana Irnazarova. Liliana Irnazarova. Rahmat dostlar. Tuğan kıl şişlerimizde мәңгіге бақыт күбірі болсын. Рахмет. Amin. Liliana Irnazarova. Kızlar kеш davamında biz artistlarga gına alkışlayız. Mine sahnebizning bu yagına qara qizlar matur etib dizilishib o'tirgandan birsinden birisi talantlı, şiber akıllı yigitlerimiz. Bizning muzikantlarga da alkışlayıq hali dostlar. Gitarada Ramil Kadirov.
Bayanlarda bulay bildirin. Bayanlarda Tataristan'ın at kazangan artisti Renat Valiyev. Yılmayıp kına duruşu yigitimiz Bulat Hizmetov. Klavişlarda bizning İlnar Patixov. O piktika şuna ko'zlagan solmang. Ham bas gitarada, ham shunday saksofonda shunday shabita o'ynavchi yigit. Shipshin totar yigiti Maksim Morozov. Rahmat yigitlar. Girdin? Dikdashmaysan. Kimlashasing menla? Hiley. Hinga birey huz aytirga irek birangmi yo'qmi? Birini tugul, men senga aytirish 4 so'z qoldirdim. 4. Ey rasta. Sanaysingmi endi? Famil. Aynur. Aynar. İlnat. Barisi birga olar. Qozon yigitlari. Kızıl örüm giyip jirdiler, kızıl bendikeler giyeler. Şuna göre yaxşı beylerdir. Qozon, to'xtangizlar yigitlar, kelmay turibsiz. Qozon, maxsus sizning uchun master class yasab, yigitlarni beydamizmi? Beymizmi? Bilmez. Birga biysak, kira biyimiz. Men
деген акыл булай бейбіл. Әйдә менә казыр. Бейбіз ми қозан, бейік ми юқ ма? Бейбіз, әйдә. Қысқағана болса да итәңе тұтырға тиішті яқта. Мен насыл тұтам. Бұл болса итәңе. Aferin yiğitler. Şəp yigitlər, yigirib də yerilər, sikirib də yerilər, beyilər də. Gümən, onlar səhnədə jırlağanda, biz artistlar səhnə ortında silkingəlib тұрабыз. Beyim işi tüzüb bulmuyor. O bir şulaydı, yaratqan jırın yağırağanda rəxətlənib beysiklər. Şakır, sizдің də beyu тілəyəgiz tuğan ekan, değil mi? O yalmağız, şığız mında, bu bizдің ортақ beyramimiz, hətta beyi bolsağız da bulam. Mənə hətta benim irim də, değil mi? Ошондай бик шиддей киши артыгын йылмаймыйды бию турундай сөз да булырга мөмкин түгел. Ләкин яраткан жыры яңгыраганда, менә ике кулын өскә күтәреп, рәхәтләнеп бии башлый. Мин әйтәм, биемә инде зинахар өчен, әйтәм, биемә дим. Ал бии. Һәм биегә килгәс биеһен. Нурула артында түгел бит инде. Аңлашыла, әйме? Һәм Гөлназ бына мин шулай роль артында китеп барганда гәр о 59 секундка туктайып концерты каршыгында. Сыгам да тиргенә бием дә кире булдырам да артыма китәм. Сәйер кеше икәнсең син. Бына нинди сәйер булды? Яра биебез, биебез бүген күңел ачабыз һәм җырлавыбызны да дәвам итәбез. Сәхнәдә Башкортстан кызы. Гөлназ Асаева. Yüreğimde tuğay, buranda
Gülnaz Asayeva. Gülnaz Asayeva. Firdevs, Garmon turunda söyleyeyim deyip çıkkan edin sen. Buna hislenip gittim buran turanda işitkes. Buna elek büdde instrumentlarda bir gine oyun kural almıştırgan. Olda bulha garmon. O elile bit şunday uxaldabit. Әйдәңез менә хәзер үк әлеге уен коралы турында, гармон турында җырлыйк. Ирек Абдрахманов үдәре Булат Шәрипов көйе. Гармонһыз булмай. Сәхнәдә Татарстанның халык артисты Илсов. Şaman kerse gerekler şırgan bulan Yırlamışan işit bizim şermansız bulma yaşar Yıllarıma canım işit ayrımsız bulma yaşar Yırlamışan işit bizim şermansız bulma yaşar Yıllarıma canım işit ayrımsız bulma yaşar Tılsımlardır iğnelerin altınlar yürekleri Şırlatana karmışın yigitlerin Yırlamışan işit bizim şermansız bulma yaşar Yırlarıma canım işit harmansız bulma yaşar Yırlamışan işit bizim şermansız bulma yaşar Yıllarıma canım işit harmansız bulma yaşar Yırlamışan işit bizim şarmansız bulma yaşar Yırlarıma canım işit harmansız bulma yaşar Yırlamışan işit bizim şarmansız bulma yaşar Yırlarıma canım işit harmansız bulma yaşar Yırlarıma canım işit harmansız bulma yaşar Harmansız bulma yaşar Татарстанның халык артисты Илсов һәм Казан düğü ансамблі. Firdevs, qaralab, sen bizning Tatar estradasini yaxshi bilasizmi? Әлбәттә, булган бүтән каналларда Башкортстанда карап барам, һәм инде дуслык күпер вакытында 95% беләм. Әйдә тикшерәбез хәзер. Мине? Әйдә тикшерәбез. Кайсыбыз яхшырак белә икән? Менә хәзер яңгырayacak җырны син ничә нотадан әйтеп бирә алачаксың? 7. Ә мин 6. 5. Ә мин 4. Ә мин 2. Кем безгә? Рамил булышасыңмы? Рамил киләле монда әйдә. 2 нотаны яхшы итеп озын итеп уйнала. Тадам. Шуны белән шул. Тагла. Теден. Әшне син була син белдем дип
әйтмәкче буласың әллә? Әлбәттә. Белмәдең моны. Мин белдем, но әйтәсем килмәйди. Әйтеп кара, дөрес әйтерсең микән тикшереп? Тикшереп кара әле. Мөхәббәттең хуңгатыны Сәхнәдә Татарстанның атказанган артисты искиткеч Алсу Әбелханова.
Башкортостандын аткарган артисі. Алсабир ханымы. Рахмат. Фирдет. Ау. Мен де башкорт эстрадасын бик яхшы белем. Бuna әйтерме юкмы дип көтүп турдым. Сез сорамагач үзем әйтергә булдым инде. Бuna хәзер сәхнәгә Караван эстрада төркеме сыга. Кемнәр эшләгәндә беләһеңме? Рөстәм, Марсель, Тимур, Салават. Барысы бергә алар Караван эстрада төркеме. Башкортстан. Хәерле кич дуслар. Өткендерді байқа, хәтирәле туғлар, күпмешті қылдыр, ким уйлар, күпме жылдар істер, күпме жылдар өтер, шала түрләп өтер. Dünya huzurlana, illerin nurlana, Yermanға көмелген туған ербен. Шілер туаны, ашықтар еланы, ауырлықтар еңген. Urleyhi tağlarım, yerlayı yerlarım. Yerlayı yerlarım. Hey! Hey! Hadi hele bunlar tutar. Hey! Ana şular. Allah aman Allah. Elgende tutarım, ürleyip dolarım, yerlaydı yerlarım. Allah aman Allah, ey yavrum yolda. Yerden bulurmam, elgende tutarım, ürleyip dolarım, yerlaydı yerlarım. Yerlaydı yerlarım. Yırlaylı yırlarım. Arasılar. Yırlaylı yırlarını fikirge, kutlu kübüne мәңгі yaşarız. Rahmet. Karavan estrada türkümü. Hürremler otar. Ufa yigitleri. Rahmet otar. Sizni Ufada yaxshiroq qo'y bütün narsada, bizni Qozon yigitlari ko'pga yobig'roq. Siznikilar zo'rroq. Allohga shukr, o'xshaydi. Nechiksin umuman Boshqirdistonda xallarni siylamasin bizga. Sen bizga o'zing turunda aytib ketali, mana Boshqirdistondan kelib, ko'pmi shaharni kezib yuraysan, nechik sening xallaring, nechik yashab yotasan sen? Allohga shukr, haybat. Buna xotima iPhone olib berdim, qizimda iPad. O'zimda Ayhayan. Ayhayan ol boshqircha Porsche Cayenne mi? Şular endi. Buna Ayhayan
банкта кредит. Кімнің кредиті көбірек, шыл көбірек шаба, ема қолы. Ой, қайын біздің барыбызда да бар ол, бұршылма. Барыбызда да бар, кімдедір көбірек, кімдедір озырақ. Міне қазір сәхнеге шығашақ жыршының да ой қайыны бартыр деп ойлайым. Мен де шекленмеймін. Аның ой қайыны көп мекендеген әйте алмайым, лекен репертуарында шәр, көңілге атышлы жырлары көп. Мұнысын енді түгел білем. Сәхнеде Татарстандың атқарынған артисі Раяз Фасихов. Hayırlı kişiler. Hop! Herkes var gelin. Seni güneş yüzlerine der tutarıp araymışım. Sinde bir manasına para. Kuzuların almaşı, alma gibi kız arası. Yarım eder pararına, el var yazlarına. Bir terfi dalmana, neyden bellen barasın mı? Şeşek ağam akşama, yanlarımda kalırsın mı? Birge durmuş başlarına, neyden bellen barasın mı? Şeşek ağam akşama. Göz kızlara ver sıklanı varmayım elde Zil karışını kızlarına Yazla çekeş almamışı Benim işin attığını Mehmet'in attığını bir gün Elle bizine baktığını Minem eller varasın mı Şeşek ağda bakşana Yanlarımda kalır sanımı Birge durmuş başlarına Şeşek ağam akşana Yanlarımda kalırsın ama Birge durmuş başlarına Hoppa hayrari Kazan ekran şeşek Hoppa hayrari Senin güneş yüzlerine Her tutarıp araymışım Sinde bir manasla para Gözlerine olmaşı Alma gibi kız arası Yarım ile paradına El var yazlarına Yürüterek bir dalmana Neyden bellen varsın mı Şeşek ağam akşana Yanlarımda kalırsın mı Birge durmuş başlarına Benim bellen varasın mı Şeşek ağam akşana Yanlarımda kalırsın mı Birge durmuş başlarına Hey, minem bellen varasın mı Şeşek ağam akşana Yanlarımda kalırsın mı Birge durmuş başlarına Benim bellen varasın mı Şeşek ağam akşana Yanlarımda kalırsın mı Birge durmuş başlarına Yanlarımda kalırsın mı Birge durmuş başlarına Milletler dost yaşasın Gilimiz anla buluşmak üzere beyler dostlar Tatарстанның атқарынған артисі Раяз Фасихов. Rayaz. やー、スパスーカ。 Rayaz Fasıkov. はい、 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 Rayaz Fasık
Bizler Rayaz Fasıqov diptağın bir tapır aytib var әлі. Мендегі башқұртша білән татарша арасындағы айырманы tuyarға тілейм. Rayaz Fasıqov. Ayırma yok. Бар. Koyu. Buna tatar tilində Fasıqov. Fasıqov. Әмін айтам Fasıqov. Bir harf değil mi? Yara, sen bizge mənə нәрсе ayt әлі. Башқұртша olğa, nişik bula? Olğa. Olğa bula indi o. Yara, ortqa nişik bula? Bilәң mə башқұрт тілində ortqa деген höz bütünlüğü yok. Buna şulay barabır olğa. Buralarımızda tağın olğa kitəbin. Alaysa əydəgiz barı deyik olğa barıyım. Duzlu kübrü olğa da devam edə həm səhnədə. İrkə! Емағат Гүлназды бекілеп қалдырдым. Мүмкіншілік тауып өзім хүлейім әлі. Сәхмілі Фәйзі Ғасқар есіміндегі Дәулет Академия халық бейгілер ансамблі Башқұрт суитаға.
Аскаров исеміндегі Дәулет Академия халық биюлер ансамблі. Браво! Жетекшісі Башқұртстан халық артисі Фирдәус Қалықбаев. Афарин, егіттер, қыздар. Башқұртстан! Сіз қолшамасыңыз, Фирдәуснің ауызығымен юмылмайды, елары керіліп тұрабылайды. Ол білесіз, ол әр уақытта мына шындай, қатта автобуста йоқлап барамыз бетін деймі? Ол шындай шот көңілі, кіші йоқлағанда да йоқлайды. Молодец кіші, оңа да алқышлы ғалі. Бізге алып барушыға. Менің елішімді теле, радио алып барушы. Башқұртстанның халық артисті Фирдәус Ғалиев. Бек рахмет. Уникалдың бойына сұлдың рахаттанып, ләззаттанып, ерініп, нестегенде коллектив хайбат. Һәм мені ергенде ұшындай мотор, талантлы, хоқлан қыз кіші. Шулайық теле, радио алып барусы Татарстанның атқалынған артисі Гүлназ Сафарова. Рахмет, Қазан, рахмет. Рахмет сізге. Енді қазір кімні шығарыр біз дейіп ойлап отырасыз? Кімні күтесіз? Эльвин Грей дейлер мында билер. Эльвинні де шығарырбыз әліге Татарстанның халық артисті Зөфәр Билаловны дәшәбіз. Kiye
Hayırlı iş bakan, isemsiz kavmatılır. Diysemdiriz olur, hürmetli sarniga isemsiz deyim. Şu turunun her bir konsertinde katlaşıp, indi 6 aprel'e çıkıp ketip, yanağına qaytып түштік. Allah'a şükür, isen sağbız. Bizden Tatar Başkurt halkıda bek batır yaşayıp etolar. Tömünge hallik barıp jittik. Yaz jitti, özünüz görüp turasız. Huzurluk, rahatlık, көңіл сүйіне ешәрәбіз, матуроябыз. Һәм әлбәттә, көңіл икеләтә сүйіне шушындай матур Татар Башкорт фестивале дуслык күпере дөньяга туды. Гомерле булсын. Әлбәттә, киләчәге булсын. Адашып калмасын бу булгаур җырларда. Сәхнәгә чыккан һәрбер җырыбызны һәрбер тамашачыга яратып җиткердек шушы 11 концертта да бүгенге кебек. Әлбәттә, Татар белән Башкорт илгелектән көчле булып яшәгән, тырышкан. Россия күләмендәге нинди генә, юк, дөнья күләмендә нинди генә уңышлы эшләр, нинди генә җиңүләр булмасын. Әлбәттә, шушы ике горур милләт бердәм булып, тату булып, җиңеп барганнар. Теләгем шул. Киләчәктә дә без менә шушы бер йодрык булып, бергә булсак, җыр-моңнарыбыз уртак, динебез уртак. Динебез уртак, шулай булгач безгә рәхәтләнеп, тату гына яшисе. Шуны әйтәм, бер без, безнең балаларыбыз, онукларыбыз сугыш афәтләре күрмәсеннәр. Ил көннәребез икмәкле булсын. Инде җыр-моңнарны әлбәттә без җырчылар һәр вакытта сезгә җиткереп торырбыз. Әлбәттә, мин җырлагачтан кем чыгасын үзегез беләсездер. Яраткан җырчыгыз сабыр гына итеп минем белән быел 30 ел яши торган яшәүче һәм яшәячәк Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхәтдинова. Para
Zeynep Ferdieva. Dostluk köpüre, hürmetli dostlar. Bik zor rahmet, alkışlarınızga, jırlap oturularınızga. Biz bik şartız, anın bilen bäxetli bulup yaşayız. Hem kileşekte de mine şuşulay, jırlaşıp, aralaşıp yaşarga yazsın uzak yıllar. Mine bu uzak yıllar degenden, mine bu 10 yıllık yolunu bizning bilan yurgan har bir ijrochiga motor etib o'ynab turgan muzikantlarimizning isimlarini sizning uchun qo'batdan aytib uzasim kela oldagi jirni boshqargancha. Mana bu yigitlarimizni aytib turganda kerak menda albatta. Qo'batdan shulayda menim sizga ularning ismlarini Renat Valiyev, Bulat Xismatovni ham albatta o'zimizning bitta talantli yosh muzikantlarimizni sizga qo'bat isimlarini aytasim kela. Gitarada ham ko'pgina instrumentlarda o'ynayshi yosh yigitimiz Ramil Qadirov. Endi albatta o'zining talanti bilan budan gruppalarda yaltiratib o'ynay turgan bek usta yigitimiz Qozon yigiti Lilnar Fatihov. Bek rahmat. Ham albatta bizning endi olishtirg'isiz muzikantimiz. Ko'p qirli muzikant, multimuzikant deb aytaman bu yigitlarning borisida. Chunki ular nima instrument olsalarda, kimgagina o'ynasalarda yuqori darajada motor etib o'ynaylar. Ishlarining professionallari. Maksim Morozov. Bugun ular do'stlik ko'prinda, hurmatlislar, sizga o'zimning de bir jirimni boshqarib uzasim kela. Ali ormadingizmi? Sizning hallaringiz nechik? Rizomat ularga. Aydagiz alaysa, jırlık. Tik sina deb, Qozonim. Tik sina deb aytasin kelar. Yoratamsizmi? Yoratdingiz bizni.
Zeynep Ferhattinova. Rahmet dostlarım. Uzun uzakta sızılgan nurlar olsun. Rahmet. Zeynep Ferhattinova. Rahmet. Endi hazır sahnaga Tatar ham Boshqirt estradasining fenomenida shar vaqt yetdi. Küttübür, sakrabın. Sahna türünde Elvin Grey, Radik Yulyakşı. подпоем не пел. Давайте еще раз. Я такие
dostlar, bu alkışlar herge. Ege aplodismen devam, hürmetli dostlar. Bugün köyde oyuna, büyük kez bu 5 saat boyuna şunda oynap duralar etinde. Dostlar, давайте alkışlar yigitlerge. Şöyle hürmetli dostlar, selam Hasan Khandar keyiften nesi? Bulgan bular. Dostlar, söylegende men sahna, barganda ko'ram, eshitdim. Aligina qaraganda nechik xillar, hidi eshitganda menga так жалко стало вас, прям не знаю. Вы прямо, наверное, устали, арып өткен екен, хәлегез біткен, наверное, қайтып ұйқыларға уже вақыт еткендер, да? Yok mu? Көрініп ташыл, yok. Dostlar, давайте шылай. Мына, Аллаға шүкір, ошондай достық көбірек концертына болған бек ташатмын бірінсен. Хәмді бүті достарым болғанына бек ташатмын. Сөйтке бүгінгі еселі барғаманда көріштім. Мәскеуден башланды бұл концерт. Хәмді Аллаға шүкір қазанда бұл концерт тамамланды. Достар, мына асайкада давайте шулайды. Хәдір, ғонғы ерді, мен понимаю, арыған, хәлегет бүткендірмін, несекті білмеймін. Давайте хәдір барыбада тұрамыда, и как-то, не знаю, бейіп алайық, что ли. Хәд әдірмі, достар? Хасан, хәд точно әдірмі? Устали, да? Ну как так, друзья, давайте все, вы-то куда там, встаньте, покажите настроение, давайте. Давайте, Казан, бүгін біркімді йоқламай. Танцуй все, красивые и хорошие, давай! Хватит йоқларға, давай, бейбі.
Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.